Динара Зиннатова, Чугугли татар кызы чоқ азылық проектларын алып баручы. Римзил Валиев, біздің татар халқының ең бірінші блогерларының бірсі деп әйтергә була, иҗтимагый һәм җәмәгатьчелек һәм журналист. Илназ Габидуллин, кызык-мызык проекты авторы. Бірінші сұрауны бирәс килгән иде Ринатка. Ринат, татар блогерлары нинди үсеш кичерә соңгы елларда? Шуның белән әйтеп китсәгез иде, бәлки сездән нидер соннар бардыр. Хәерле көннәр. Үсеш ягыннан инде менә 5 ел, 10 елны алсак, ул арада хәзерге вакытта блогерлар бик күп. Алар бик танылмаган булса да, алар үз эшләрен алып баралар, алар чырып баралар. Без аларны беләбез, чөнки безнең менә Илназ белән блогерлыктан башка дагы группалар бар. Без инде аларга булышырга тырышабыз, үстәргә тырышабыз. Шуңа күрә без аларны күрәбез. Аларның 5000 язылучы булса да, алар тырышалар, чырып баралар. Инде сон белән әйтсәң, 10-20 тапкыр алар хәзер менә күбрәк инде алар. Даже 30-дан да артык инде. Просто пока ул танылмаган. Ну, вакыты җиткәч, ала бирсәләр танылачак. Рәхмәт, менә безнең иң популяр блогерларыбызның берсе Илназ. Аның 174 мең ВКонтакте шелтәрендә, 100 меңнән артык аның Инстаграмда кулланучысы бар, 106 мең кеше. Илназ, менә әйтеп китсәгез иде, менә нәрсә без файда дигән сүз бу очракта, бәлки очрак урынлы да түгел дә, нәрсә бирә бу менә татар халкына? Инде монда нәрсә бирә татар халкына дигәндә, шунысын әйтеп китәсе килә. Иң беренче чиратта инде без башлап җибәргәндә инде менә теге кызыктан гына, шулай кичкенә генә масштабларны үз астыбызга алырга дигән теге максат белән башлап җибәрәсем дә инде. Минем мәсәлән үземнең максат башта инде үземнең авылдашларны берләштерү иде. Һәм инде башта авылдашлар берләште, аннары Күпмара районы берләште, аннары Татарстан берләште, һәм инде шушы проект астына инде хәзер бөтен дөнья буенча инде менә бөтен дөнья татарлары берләште дип хәзер бүгенге көндә мин горурланып әйтә алам. Ни өчен дигәндә инде менә кайда гына барсаң да, теге чит төбәкләргә чыксаң да, барыбер теге белүчеләр, танышлар бар дигәндә, шулай ук чит төбәктән язучы татарларыбыз бик күп, алар безне теге карап күзәтеп баралар. Инде файдасы ягыннан килгәндә, менә күбесе кызганычка каршы чит төбәктә яшәүче татарлар безнең күбесе татар телен камил дәрәҗәдә белеп бетерми. Инде шул сәбәпле алар теге мәсәлән мин матур иҗади әдәби телдә әгәр дә язам икән, үземнең постларны инде алар теге сораулар бирә башлыйлар. Бу нәрсәне аңлата, бу нәрсәне аңлата дип инде аларга теге бер качан дагы кире каккан юк. Һәрбер сүзне теге аңлатып, нитеп шулай аралашып торабыз Аллага шөкер. Рәхмәт, менә Динарага сорау бирәс килгән иде, ул беренчеләрдән булып Telegram каналда татар телле блог алып бара башлады. Аның үзенең Чугугли татар кызында ВКонтактеда 26 мең, Телеграмда 754 кеше. Менә ни сәбәпле сезгә, менә без бу саннарны чагыштырырлык та түгел бит инде. Ни сәбәпле сезгә нәрсәсе белән кызык Telegram канал? Гомумән, Telegram каналы бүгенге көндә популярлашып килә. Шуңа күрә дә инде без бу мәйданчыкны да, бу мәйданчыкта да нинди дә булса да татар каналы булдырырга теләк туды. Шуңа күрә инде биредә Чоқ азылык дигән проект булдырырга уйладык минем фикердәшләрем белән. Гомумән, Telegram шелтәрендәге каналлар, алар җитдирәк төсмер йөртә дияргә мөмкин. Ничектер алар күбрәк сәясәткә кагылышлы да булгалый. Ну, укымышлырак кешеләр, теге белемле кешеләр укый торган мәйданчык дип әйтергә дә була. Шуңа күрә Telegram өчен без җитдирәк, сәясирәк канал булдырдык. Ул шулай ук Google запрослар форматында алып барыла. Тиганың характеры җитдирәк, сәясирәк. Биредә татар милләтенең, татар теленең юкка чыгуына багышланган дидер, бик тә шундый җитди көн кадагында торган проблемаларга багышланган постлар чыга. Биредәге 754 кешегә килгәндә, алар чыннан да безгә бик тә
кирәкле, чөнки бу бүтәнчә аудитория, бу белемле аудитория, уйлый торган аудитория. Әгәр дә ВКонтактедагы кешеләр постны күреп, ничектер күбрәк күңел ачу өчен генә кабул итсә, Телеграмда исә Телеграмдагы аудитория бу постларны күреп уйланырга мәҗбүр була. Ул аны чыннан да ничектер исәпкә ала, ул аны онытмый, ул аның башында тора. Шуңа күрә биредәге аудитория инде безгә бик тә кадерле. Рәхмәт, менә сүз җитдилеккә күчкәч, Рәмзил Салихович, сезгә сорау бирик инде. Сез ничек уйлыйсыз? Менә без үзегезнең дә бу хакта әйткәнегез бар, иҗтимагый, сәяси темаларга блоклар аз татар дөньясында. Ни сәбәпле шулай? Беренчедән, менә бу аерып карауыңа рәхмәт. Чыннан да иҗтимагый, сәяси, мәгънәви чыгыш, мәкалә яки аудио, видео булса, шуның блог булса, чыннан да аның тәэсире бар тормышка, ул чын мәгълүмат продукты була инде. Шуңа күрә башкалар аның күңел ачу, бәлки җәлеп итү, кызык-мызык әйберләр белән ял итү, аның да әһәмияте бар. Ул да булырга тиеш. Ул һәр кеше бала чага манда зур кешеме үзенең булдырганын сынап карау, ләкин инде бу безнең һөнәребезгә һәм бу мәгълүмат мөхитенең яшәешенә бер инде мөнәсәбәте дә юк. Шуңа күрә аерып караганда, менә мин әлбәттә теге блогер дип әйтәләр аны, мин тизрәк, дөресрәге бәлки динозаврдыр, чөнки минем 51 ел элек журналистикага килгәнмен һәм кая эшләсәм дә журналистика белән шөгыльләнүдән туктамыйм. Ягъни мин блогер түгел, мин журналист. Ләкин ирекле журналист. 15 ел мин чит ил радиосында эшләгәч, минем фикерләвем дә ул вакытта иркенрәк тә иде инде, ул шуңа тәэсир иткәндер һәм ирекле фикерләргә күнеккән кеше ул башкача фикерли алмый һәм журналист шулай булырга тиеш тә инде ул. Шул ук вакытта безнең тормышта барыбер сер түгел бит инде. Никадәр генә ирекле булса да, кеше уйламыйча теләсә нәрсә әйтсә, аңа вострук бар дип әйтәчәкләр. Ягъни аңа терроризмга ярдәм итүче, экстремизм һәм аңа уголовный судьясы да утыра. Шуңа күрә мин, әгәр дә шушы 51 елда бер тапкырда судка бармаган һәм бер генә дә опровержение, бер генә дә рекламация күрмәгәнмен икән, димәк минем самоцензура бар дигән сүз. Һәм икенчедән, менә бу чит ил радиосы ул вакытта барыбер чит илнеке иде бит инде. Минем күз алдымда менә һәр вакыт торды чит ил оешмасының администрациясе, үзебезнең илнең администрациясе һәм аның күзләү органнары һәм ягъни ЦРУ белән КГБ кешеләре мине күзәтә. Мин бит беләм, мине тикшерәләр һәм миңа җавап бирергә турыгачак. Әле аның югары кодекста бар. Әгәр дә кеше үзенең хукукый режимен, үзенең перспективасын аңламыйча теләсә сөйли икән, ул дурак. Чыннан да ул журналист ахмак була алмый. Журналист үзенең хукукый культурасы белән үзенең эшен эшләргә тиеш, үзенә нәрсә әйтергә тели, шуны әйтергә тиеш, ләкин ул утырмаска да тиеш, штрафта түләмәскә тиеш, судта да аны шекләмәсеннәр. Димәк, шулай булгач, шу шартларда эшләргә теләүче һәм эшләргә әзер кешеләр күпме? Менә шушыннан тора ул. Икенчесе, гражданлык җәмгыяте, демократияның торышы һәм үзебезнең җәмәгатьчелекнең үзенең шушы кәефе нинди хәлдә? Минемчә 90нчы елда булган милли мәдәни инкыйлаб үтеп китте ул. Каядыр 90нчы еллар ахырында 2000нчы елга кадәр һәм хәзер әле бара маятникның икенче ягы. Маятникның икенче ягы һаман да бара. Һәр инкыйлабтан соң була контринкыйлаб. Менә шул бара. Бу әле мин әйтим, шакын әйтеп әйткәндә, бик йомшак, бик акыллы гына булса да, бу барыбер реакция еллары. Чыннан да ул вакыттагы контрольдән чыккан халык хәрәкәтләреннән соң нәрсәдер булга тиеш. Ул хәзер дәүләт шөрләренә ныгыта, ләкин барыбер әзрәк калган бит. Барыбер бит без бар. Барыбер теләгән кеше ирекле матбугат бар, интернет бар, социаль челтәрләр бар. Хәзер шушы яңа шартларга без әле күнегеп бетәлмәгәнбез дип уйлыйм мин. Шуңа күрә безнең әле ягъни без үзебез әзер түгел һәм тагы бер хикмәтле бер аңлатмасы бар аның. Дөресен әйтсәң, үч алалар. Дусларың дошманга әйләнә, көнләшүчеләрең аяусызлана. Шулай һәм синең үзеңне, туганнарыңны, эшләгән оешмаңны җимерә башлар. Шуңа күрә бик күп кешеләр менә шушы юлга басмый. Ирекле журналистика, турысын сөйләү, блогерлыкка басмый һәм нәтиҗә. 2 ел элек бездә булды шундый бик матур не форум блогеров. 200 кеше бөтен Россиядән иң шәпләре 100 мең һәм 500 мең миллион рейтинглы кешеләр килде.
Аларны бездә шушы безнең оешмабыз сыйлады, йөрттек. Бездә ярып бирдек анда Данил Мустафин белән, тагы бер ике кеше белән, Нияз Латипов белән, Нияз Ахсанов белән, 3-4 блогер инде алар бар. Менә шул вакытта сәхнә мин Казан арена стадионда сәхнәгә язып куйдым. Онда сәхнәдә ул тактага. Коясыз татар блогерлары дип, Татарстан блогерлары дип. Һәм яңадан телевизордан да әйттем. 2 ел үтте. Һәм күрдек блогерларны президент Миниханов үзе кабул итеп, сыйлап, алар белән сөйләште, һәм кайберләре яңадан кунакка чакырды. Мин беләм, ана Иназемцев һәм башка ниләр кайберләр яңадан килеп танышып та йөрде. Ягъни бездә блогерларга Татарстанда бик яхшы мөнәсәбәт. Алар даими рәвештә җыела, Татмедиа аларга кызыксыну, элемтә шундый аларга, шундый шанслар бирелә. Ләкин үзебездә юк. Мин әйтмим бездә диктатура дип, ләкин безнең димәк үзебездә гражданлык җәмгыять, үзебездәге бәлки үзебездә тәртип яхшыдыр. Бездә бәлки җитәкчеләр бик шундый нидер яхшы эшли торган һәм үзләренең алдыннан карый торгандыр. Ләкин шундый хәл бар. Мин барыбер без үзебез журналистлар һәм иреклеккә омтылган җәмгыятьнең үзенең йоклаганлыгы, җитлекмәгәнлеге бердән һәм әле башка җирдә кебек хәлгә барып җитмәгән. Ягъни әле бу маятникның ахыры җитмәгән. Без күрәбез хәзер федераль үзәктә нинди ике көч талаша. Һәм безнең Татарстан кебек җирләргә килеп эләгә, без бер яктан үзе теге либераллар, көнбатыш кешеләре, икенчеләре патриотлар алаша. Безне ике яктан да эләктерәләр, һәм безнең телгә дә үзебезгә дә эләгә. Шул вакытта безнең ирекле фикер кирәк булыр иде, һәм бик хуплыйм менә шушы блогерлар турында сүз алып баруны, һәм еш кына шуларга сүз бирүне, һәм сезнең бу башлангычыгызны хуплар идем. Бәлки шулай шырпы сызмыйча учакламый инде ул. Бәлки киләчәктә үзгәрер бу хәл. Ләкин әлеге хәлебез, ягъни үзебез теләп алган торганлык ул хурлыклы хәл. Рәхмәт. Хәзер сорауларга күчик. Беренче сорау Татар-информ. Хәерле көн, Татар-информ. Чулпан Шакирова. Минем соравым беренче яшь блогерларга, менә Ринат, Илназ һәм Динар җавап бирсәң миңа. Менә мин сезнең Инстаграмнан блогларыгызны карап барам, бит һәм без анда күрәбез күп очракта нәрсәндер төшерү, ниндидер киңәш вакыт бирү. Ну, сер түгел, сез бүген көндә хайпка кырылган лайк өчен эшлисез. Менә без күрербез микән сезнең аралаштырып булса да берәр җәмгыятькә кирәкле фикер әйткән шундый матур язмаларыгызны, шундый сторислар төшерәсез микән? Менә җәмгыятьтә булган хәлләргә борчуыгызны белдереп, үзегезнең фикерегезне язганны. Монсы беренче сорау. Так, икенче сорау Динарга, менә ни өчен, Динар, сез уйлыйсыз, татар блогерлар арасында егетләр күбрәк? Ул батырлыкмы, ул нәрсә, ул кызларның икенче төрле булырга тиешме миссиясе? Һәм өченчесе Ринатка сорау. Менә Ринатның Излим сине дигән бер проекты башланып киткән инде, шушы татар малай башлаган проект. Аны татарның жди менәсе да дип әйттеләр. Менә шул турыда әзрәк сөйләп үтегез әле менә безгә. Күпме кешене табырга булыштыгыз бүген көндә, аның эш процессы ничек бара? Һәм шулай Ринатка тагын бер сорау. Без беләбез, бүген көндә аның әнисе дә башлангыч блогер. Менә аңа әни кеше буларак нинди киңәшләр биреп аны үстерәсез икән? Ул әнигә бит әле бөтенсен турысын әйтеп тә булмый. Барыбер менә блогер буларак инде аның бүген көндә, ялгышмасам, 10 мең була, тиздән 10 мең була. Менә шул турыда. Рәхмәт. Ринаттан башлайын сорауларны. Һәм башта үзеңә кагылышлы сорауларга җавап бирсәң. Үземә кагылышлы әни турында сөйләп китәм. Беренчедән мин гел менә кешеләр белән очрашкач, кеше янда сүз тоткач гел әйтәм, әниләрегезне интернетка өйрәтегез. Чөнки ул аларга әниләрне яңарта, гомумән олы кешеләрне яңарта, алар кызыксына башлый, алар йөри башлый, алар күбрәк без бит аларның сәяхәт итәргә вакытлары юк, акчалар да юк. Шуңа күрә алар интернет аша сәяхәт итә, күпәйбер күрә. Хәзерге вакытта тиздән әнинең 10 мең була. Менә сез әйтеп киттегез теге серләрен ачасы. Мин әнигә бөтенесен әйттем. Мин менә шундый кеше, теге кайбер чакта әйтмичә дә китерәм. Мәсәлән, менә бер мисал китерәм. Әни аш пешерде, туз җитмәйме? Күбесе инде теге сүз әйтмичә генә алыр иде, туз үзенә кирәкле ашар иде. Мен әйтәм, әни, әзрәк әйтәм, теге мәхәббәтеңә биремичә ашты пешергәнең дидем. Шулай матур гына әйтеп әйттем. Шуннан инде әйтә, улым алай итәргә ярамый дидем. Әйтәм, аңлыйм әйтәм, мин менә шулай шундый кеше туры әйтәм инде. Шуннан соң әйтә, синең тормышың да авыр булачак, чөнки син гел теге честный,
һәм туры әйтәсең, әйме? Менә шул әни ягыннан әни тырыша, әни алып бара, әни элегрәк менә серен ашам. Мин үзем дә монтажлыйдырым, үзем теге фильтрлар куядырым, хәзер үзен бөтенсен эшли, үзе ясый, ияләнде, туры эфирларга үзе керә, кызыксына, булай ничек итәргә, тегеләй ничек итәргә дип, Алла бирсә менә мин бүген кич белән Түбән Камага барам, уже монтаж ясарга өйрәтәм. Ул элегрәк бер дубльдән төшерәдер, хәзер инде менә профессиональный блогер була инде Алла бирсә. Жди меня. Жди меня. Хәзерге вакытта без 20 кеше таптык. Ничек ул башланды? Сентябрь айында Жди меня бетте. Теге шул российский проект. Мәйтәм, ничек мәйтәм, куям мәйтәм, татарча версиясында ясый әле дип. Шулай сториска куя башладым. Эзлим сине хэштегы буенча, кеше миңа яза. Фәлән түгел, менә шул кешене эзлим. Мәйтәм, күбрәк языгыз. Менә Казанда бергә укыдык, 20 ел элек, швейный фабрикада, исеме шулай. Шул яктан, шул авылдан. Мин сториска куям, 24 сәгать эчендә по-любому күршесе мине карый, күршесе яза, мин ул кешене беләм, менә аның номеры дип, без шулай аларны кавыштырабыз. Әйтеп киттем, 20 кеше барлыгы таптык әйме. Бар шундый ситуациялар, бер кызның әнисен таптык, ул 20 ел күрмәгән, андый очраклар да була икән, чөнки авыл кешеләре бөтенесе интернетта утырмый, ләкин аларның күршеләре утыра, алар мине белә. Шулай менә теге кеше аша менә шулай. Менә сере шул инде, ул бик зур эш, чөнки кешеләрне табып, мин цепочка кебек инде. Берсе яза, ул микән дип әйтәм, ул түгел, моңа язам, шулмы, юк. Бар ситуациялар, кешене таптык, ул мине эзләмәсен, мин аның белән аралашасы килмәде, шундай шартлар да бар. Ну менә 20 кеше, беләсезме? 20 кеше рәхмәт яза. 20 кеше түгел, 40 кеше яза. Чөнки кемне таптык, ул да рәхмәт яза. Аннан соң кем табып бирде, ул миңа рәхмәт әйтә. Шундай зур эш башлаган. Шуңа күрә мин дә 20 гел төшереп барам, кем яза, языгыз дим. Эше мәшәкатьле инде, но шунда карамастан менә гел язам инде, менә күрешкәч берәр фото җибәрегез, миңа кызык бит. Мин сезне куячакмын. Кешеләргә дә кызык аны карага. Менә аннан соң Динара җавап бирә, аннан соң мин җавап бирмим. Юк, җитди проект, җитди контент турында сорауга. Хайп турындамы? Әйе. Менә мин аны гел конференцияларда әйтәм. Мин гомумән сәясәтне яратмыйм, әйме. Сәйттегез берәр шундый олы сораулар күтәреп, теге халыкка булаша торган, кашан булыша башлыйсыз, әйме. Беренчедән инде сәясәтне яратмагач, бөтен кагылышлы тема ул сәясәт темасы инде, әйме. Теге менә, мәсәлән, күптән түгел күп кеше яза, менә мусоросжигательный завод турында, менә без шуның турында язалы диләр, әйме. Мин ул темага язмыйм, ник дисәгез, берне язам, бер язганнан соң 100 кеше, 1000 кеше яза. Менә мин квартира сатам, квартираны сатып бирергә булыша, минем туган көн, мине туган көне котлар историста, ул менә цепная реакция кебек. Бер кешегә бер яхшылык эшлисең, 100 кешегә, 1000 кешегә мин аны куймыйм дисең. Шуңа күрә бер кешегә яхшы булыр өчен 100-1000 кешегә яман буласың. Шуңа күрә мин лучше күтәрмим, вакыты җиткәч, бәлки үсеп киткәч, сәясәткә дә кирип киткәч, әзрәк текерәк тә булсам, бәлки күтәрмен дә Алла бирсә. Хәзерге вакытта күтәрә башладым, беләсезме инде сорауларны. Менә безнең авылда интернет юк, элемтә юк. Шул темага әзрәк теге мамада шаякларын актарган булам әзрәк, бәлки файдасы тиер дип. Аннан соң клубыбыз әшәке менә шуннан әкрен генә, бәлки Алла бирсә киләчәктә зур файда китербез. Илназ, бу сорауга җавап бирсәгез иде, хайп турында. Хайп турында дип, мен инде нәрсә әйтәсем килә, иң беренче чиратта мондай темага кергәннең минем төп сәбәбе булып тора, бераз минем формат, ничек дип әйтим, теге күңел ачу форматындарак минем. Тик инде шулай да, мәсәлән, менә үзәк урамнардан йөргәндә анда, мәсәлән, эшкә барганда мин күрәм икән, мәсәлән, теге түбәдән анда бозлар нитеп тора инде. Видеога төшерәм, сториска тыгып куям, теге шул ук менә онлайн режимда инде. Нишләп менә моны карамыйлар дип андый форматта, мәсәлән, барыбер эшлисең инде, ул тик лентага кую өчен минем теге ничектер форматка туры килеп бетмәй инде мондый формат. Шул сәбәпле әллә нигә бер килеп ләгәргә мөмкин инде андый темалар, тик сирәк. Динара, сездә күребез микән? Гомумән минем проектларда күреп була, андый постларны әйтик, менә теге мәктәпләрдә татар телен бетерү турында сүз актив барганда, миндә бу темага берничә пост чыкты, шуларның арасында берсе инде, мәсәлән, ни өчен мәктәпләрдә татар телен тыялар? Мин бит
татар телен укып шундый акыллы булып үстем дигән пост. Һәм бу пост бик күп репостлар җыйды, бик күп лайклар җыйды. Гомумән, җәмгыять проблемаларына килгәндә, минем дә бик менә җитди, бик каты итеп язырга шулай ук форматым туры килеп бетми, чөнки күңел ачу күбрәк. Инде әгәр дә аны ничектер юмор ягыннан ачыбрак язырга мөмкин булса, әгәр дә фикерләр туса, әлбәттә мин андый фикерләрне чыгарам. Миндә ул яктан ниндидер цензура юк дип әйтергә мөмкин. Шулай менә икенче сорауга җавап биргәндә, ни өчен татар кызлары юк дип сорадыгыз? Татар кызлары гомумән бар ул. Аларны бөтенсе күреп кенә бетерми. Әйтик, Инста Татарки дигән бик актив аккаунт бар Инстаграмда, бик популяр. Шулай ук татар кызы образына багышланган моннан тыш бик күп аккаунтлар күргәнем бар. Шулай ук татар кызлары, татар кызының тормышы турында индер кызыклы видеолар төшерәләр. Тик алар ничектер күбесе бер-берсенә охшаш дип әйтергә мөмкин. Минем инде күбрәк җитдирәк характерда проект алып барасым килә. Гомумән татар кызлары бәлки ничек дип әйтим, үзләре өчен яңа тема әлегә ача алмыйлардыр дип уйлыйм. Чөнки татар кызының блогы турында сүз алып барганда, уйга иң беренче килә торган тема ул менә шушы татар кызыннан көлү, көлү түгел инде, ничек дип әйтим, кызыклы якларын ачу татар кызы тормышының. Шуңа күрә киләчәктә форматлар күбрәк туар дип уйлыйм. Татар кызлары да активлашып, үзләре өчен кызыклы темалар табар дип өметләнәм. Рәмис, мин әйтәм әле, миндә сәясәтне яратмыйм, егетләр. Ләкин ул иң кызыклы һәм иң көчле товар информацион. Эхо Москвы дигән радио көне-төне шушы сәясәт турында сөйли дә, җыр куймый, яхшы гына акча да эшли хәтта. Һәм аның тәэсире бар. Аның әлбәттә ярдәмчеләре дә артта барды инде. Шуңа күрә мин әйтергә теләр идем, менә мин әйткән цензуралар, алар нәрсә өчен? Минем сама цензура һәм минем күз алдында ике төрле прокурорлар. Нәрсә өчен? Мин шулар булуга карамастан дөреслекне әйтергә тиеш. Сәясәткә сез дә кирмәгез, чөнки хәзер сәясәт юк. Хакимият вертикале бар, кая монда сәясәт? Вертикаль бул, сезгә сәлам бирми, безгә сәлам бирми. Икенчедән бар сәяси технология. Сәясәт урында хәзер. Бөтен җирдә дә сәяси технология килде, сайлауда да, чиновникларны асрауда да, кемнәрнедер куып төшереп икенчесен утыртуда да, җинаять кодексыннан азат итүдә дә сәяси технология ул эшли. Алар шәхси зур капиталдан да килә, хакимияттән да килә. Һәм без бу технологиялар белән көрәшергә безгә бик авыр. Алар бездән теләсә нәрсә эшли ала. Шуңа күрә миңа бик күңелсез бу дөньяда яшәү, чөнки сәясәт юк. Сәяси технологларның акчалары һәм аларның аппаратлары бар. Һәм аларның әле безнең блогерлар сферасына да кергәне бар. Троллерлар фабрикасы. Меңнәгән кешеләр, менә минем кайбер мәкаләләргә 5 еллык татар теле турындагы Казан мәктәбендәге бер мәкаләгә 1500 язды комментарий бизнес онлайнда. 1500. Шул темаларны күтәргән идем. Ни өчен татар телендә бер сүз дә әйтелмәде, бер линейка дигән мәкаләмә. Димәк, 5 ел элек инде хәзер ата-аналар арасында шушы милли хәрәкәт башланган иде татар теленә каршы. Без йоклап яттык, әле дә йоклап ятабыз шушы вакытта. Шуңа күрә ул бу технологиялар эшләүе бик кыен, ләкин без нәрсә эшләргә тиеш? Минемчә, дөресен әйтсәң фактны. Мәсәлән, ялган икән ялган. Мәсәлән, юк икән ул тел, яки аның укыту сыйфаты, ул шуны әйтергә кирәк. Мин шуны юк дип язам да, мин аптырыйм дип язып куям. И шуңа миңа 1000 отклик язалар. Шуңа күрә сәясәттән курыкмагыз, шөгыльләнмәгез, ләкин менә бу ул ак. Менә бу ул кара. Шуны шулай дип әйтегез. Мин мәсәлән блогер түгел, Айрат Ринатович Зарипов 5 ел элек мине матбугат көндә бер Мәскәү кунагына таныштыра. Самый главный блогер республики, әйтәм. Кайткач словарь карадым, нинди блогер булам инде мин инде өлкән журналист. Мин ни өчен мин блогер яки анда? Миңа задание бирүче юк. Миңа теманы әйтүче юк.
Мине азақтан текшіріп, тек сыны шымарташы жоқ. Мен де әлі мен yazған хатта Рамиске де yazам, мені текшірмейлер, текшірсәрді мен ары сезмейм. Яғни мен өз тіләп yazам, мен шулай керек деп табам, өз есімімнен ғажаплануын білдірем, һәм бәлки тәнқид келіп шығадыр, кімгәдір ұшамайдыр. Шуңа күрә ұшамаған кешеләр әйтәр, статья ни о чем, бірден мәгънәсез, бу кеше надан, аның язада белми инде гомер буе шундый без талкы булып язалар. Димәк, аларга ләккән бу, шәншкән бу шуңа күрә. Шуңа күрә дөреслекне, фактларны әйткәндә һәм аны ипләп әйткәндә, беркемдән рәнҗетмәскә һәм менә бу милләт арада социаль төркемнәргә дә дошманлык уятмыйча дөреслекне әйтү, профессионал журналистлар һәм хөкүмәт матбугалары булдыра алмый икән бу эшкә. Аның редакторы бик миннән дә куркаграк икән. Мин страшный куркак кеше инде. Шуннан соң, димәк, безгә менә шушы менә бу бинада утырган басма, дәүләт басмаларыннан калышмыйча арттырып, безгә үзебезгә үз иркебез белән дөреслекне әйтергә тырышырга кирәк һәм шуның өчен җыелганбыз дип уйлыйм мин. Рәхмәт. Тагын инде сораулар. Булгарайдысы, Римзил абый сезгә берничә сорау. Менә сез үзегезне динозавр блогер дип атадыгыз бит инде. Шул сезнең күзлектә менә Инстаграмга сез ничек карашыгыз? Ул менә псевдо бәхилләр дөньясы дип кенә карамыйсызмы дип, һәм вакытны бушка уздыру түгелме бу Инстаграмда утыру әйме? Икенчесе, сез әйтегез, блогерларны бездә яраталар, президентка кунакка йөри дидегез, ләкин хакимият шушы аноним каналлардагы блогерлар була бит инде, алар даими каналлар ничектер тәнкыйть узына тоттылар. Бу каналларга сезнең карашыгыз, һәм менә бу Telegram каналында соңгы вакытта ул татар гына түгел, а башка менә бу популяр каналлар соңгы вакытта бер-берсеннән ничектер пычрак атуга гына кайтып кала, анда бернинди көчле язмалар күренми, бу шул сазлыкка әйләнмәсме? Рәхмәт. Игътибар итсәгез, Инстаграмда мин бик пассив. Ике атнага берне куйсам куям, бик кирәк булганда мин аны ни өчен куям? Үземнең дуслар, туганнар шушы мизгелдә карасын дип, алар шунда утыра бит инде. Мин аны бик кирәкле, бик актуаль, минем өчен кызыклы канал түгел ул. Минемчә, ләкин ул популяр инде, ләкин ул менә бу җегетләргә ул әйбәт. Миңа ул Инстаграм бөтенләй кирәк, дөресен әйткәндә. Нәрсә? Менә шул җиңел мәгълүмат, җиңел картина, анда беләсез бит, ул хатын-кызлар үзенең бүгенге чыраен күрсәтә. Егетләр үзләренең тагы гәүдәләрен күрсәтәләр. Менә шундый бер хәзерге булган, хәзерге җиңел тормыш булган, җиңел акыллы, шундый күңел ачу тормышы өчен бер ни ул миңа ул туры килми. Ял итәсем килгәндә мин үземнең танышларымны, якыннарымның бүген нишләп йөри икән белергә генә. Ягъни аның иҗтимагый, сияси әһәмияте минем өчен юк. Мин Facebook, ВКонтактеда минем алар 2000 подписчик, яки анда 5000 дус, ул минем өчен, минем яшьтәге кеше өчен ул ару гына. Миңа шул җитә. Дөресен әйткәндә, менә бу саннарга мин ышанмыйм. Зур саннар алар чыннан да бик күп ниләрнең, блогерларның һәм бик күп ресурсларның 100 мең, 5 миллион дигән, алар бер тапкыр подпискага язылалар да, мәңгегә урап кирмиләр башка. Аның тәэсире юк. Хәтта басмаларның да, басма газетлар, журналларында интернеттагы саннары күп. Мин беләм, аларны укымыйлар, кагазын укыйлар, кагазында тегесендә укымыйлар, ләкин ул бар. Ул реклама акчасын алган өчен, алар өчен эшләнгән торган эш инде бу. Икенче сорау ничек булды? Telegram. Telegramны караштырам, яны үзләштерәм, әле бик күнегеп тә үтмәгән, ләкин мин аптырым хакимиятның паникага күтәрелүеннән. Telegram аноним сүздән. Нигә комментарийлар аноним бит. Онда нәрсә генә язмыйлар. Ул модератор эше. Ярамый ул, модерация булырга тиеш. Чыннан да бөтенләй кешегә гаепсезгә. Ягъни мин андый Telegram эшендә әгәр дә шушындай яман хәбәр, гайбәт таратыла икән кеше турында, персонал оешмалар, шәхесләр турында, аңа карар кирәк, булар анонимчик. Гомергә анонимчик беренче ышанучы булмады. Анонимнарга ашамаска кирәк. Һәм мин ашамыйм да, курыкмыйм да, теләсә нәрсә язсыннар. Шулай шуңа күрә Telegramны демонизировать итү хакимият аппаратының ул бер дә акыллы эш түгел. Ягъни шушы не ул анонимчик үз исеме белән язмый. Не аның күп мөмкинлек бар. Без әйтәбез, сүз иреге юк бер социаль челтәр бар. Һәркем үзенең сәхифәсендә үзенең битен ача, кирәккән газетын ача, видеоблогка куя. Рәхим ит,
теләсә нәрсә эшлә, не кирәк ул аноним? Бу инде ул юньле кеше. Кайбер вакытта аноним комментарий язалар, ул сәяси яктан кискенрәк фикер. Ярый, ул куйсын шулай. Ул фикерләр бар, берне күрәсең, 20 кеше фикер әйткәч, димәк бу шул дигән. Ләкин конкрет шәхескә ситуациягә үзенең әйтә үзенең приговорыңны үзең шунда анонимчыкта булып кал. Димәк, син куркак кына түгел, син ялганчы буласың. Шуңа күрә мин һәр анонимчик ул дөрестлеген әйтсә дә потенциал ялганчы дип барырга кирәк. Мин монарның анонимчикларга карыйм, презумпция виновности, шуна башка көрәшү юлы юк. Әгәр дә курка башласак, демонизировать, безнең бөтен мәгълүмат мөхитендә хакимиятны алар үз урынына калачак һәм безгә конкрет исемле, фамилиялы журналистларга, блогерларга ни эшләргә кала? Бөтенебез дә анонимга китикме икән? Шуңа күрә бәлки, әгәр дә әйтсәләр, аноним гайбәт таратып, зыян китергән кешеләр, чынында кой вакытта нинди дә форма булса, иҗтимагый яктанмы җавапка тартырсалар, ул да нормаль хәл булыр иде, чөнки ул яшьләрне куркаклыкка өйрәтә һәм гайбәтчелеккә өйрәтә. Шуңа күрә Телеграмның үзе ул бөтенләй, Телеграм үзе аноним түгел бит ул. Телеграм аның кешесе аноним. Шуңа күрә аның тизлеге бармы? Һәм соңгы фикерем бу блогтан. Карагыз. Telegram бар, Facebook бар, ВКонтакте бар, WhatsApp бар бит әле. Менә картлар өчен кала дисә дә, каналлар күп, ә безнең фикеребез, фактларыбыз почти юк. Карагыз. Менә урманга кирсәгез, чәчәкләр күп булса күз әйләнә. Мин беренче тапкыр капиталист илгә баргач бер товар сатып ала алмыйдым. Крем, бер үк товар 50 сорт. Ашарга да алып киемдә 180 сорт, чыгам да китәм. Кирәкми ул кадәр каналлар. Һәр яшьтәге кешеләр, һәр категория үзенең каналын тапсын да утырсын. Нигә сез без Facebook белән Telegramны, Telegram белән Instagramны каршы куярга тиеш? Һәркем үзе, әгәр дә ул Instagramда утыра икән, мин белән бу кыз шундый кыз. Кемдер Telegramга әйбәте, бу җегет шундыйрак егет. Мин беләм, һәркемнең, без инде беләбез, кем алкаш, кем матурлыкны кыйрата, кем байырга тели, кем карьерист, кем интеллектуал, яйцеголовый. Без аларны белергә тиеш, каналына карап, үзләренә ашаган кешеләр үзләренең каналында утырсын. Ә безгә, минемчә, берничә мәгълүмат каналы, мәсәлән, шул Татар информ йөзләгән хәбәр бирсә дә, ул белә бит. Теләсән ди сайт белә. Көненә бу каналдан 2-3 хәбәр генә игътибарга лаеклы була. Башкалары аның апилка, ансы да кирәк. Шуңа күрә каналлар күплеге, каналлар байлыгы безгә байлык китерми, алар булсын һәм күбрәк кешене җәлеп итәргә генә ярдәм итсен. Ләкин канал һәм андагы продукт безгә шул барыбер кешенең игътибары эштән артык сибелә алмый. Рәхмәт. Сәмсез Идел журналы сорау шундырак, Рәмзил абыга беренче сорау. Әгәр дә блогерлар җитди темаларга тема кузгата башлый икән, җитди темалар кузгата башлый икән, ул вакытта татар журналистикасына зыян киләчәкме? Һәм конкуренция барлыкка киләчәкме? Һәм гомумән татар журналистикасы бармы? Һәм икенче сорауда бирим инде, блогерларга бу сорау, татар блогерлыгы белән акча эшләп буламы? Менә бу блогерда милләт юк дип саныйм. Кеше оригиналь фикере яки факты юк икән, уларның теләсән инде телдә дә юклыгын, бушлыгын күрсәтә ала. Хәзер тагы бер блогер рәсем куя ала, видео куя ала, тексtsiz юпыйдан да, куян да милләт. Менә бездә 2 блогер бар бит. Нияз Әхсәнов, Кукмара кешесе, ул сәяхәтләр турында яза, 100 000 стабиль кешесе бар, һәм шул акчага яши. Хәзер яши татар кешесе, Кукмара кешесе, Казань арена янында тора. Аны берәй-берендә укымында, чөнки ул сәяхәт, менә бу егетләргә, сезгә шулай карагыз. Нияз Латыпов, Мамонина, беләсез инде. Ул урысча яза, ләкин үзе безнең татар кешесе Царицинада тора, ул үзенең авыл сатып алганда банкротка чыгар, шул турда яза. Менә мин 2 блогер бар. Ну, әлбәттә Данил Сафаров, матбугатру, тагы берничә егет бар инде. Ягъни аларның татар түгел дип әйтәлмисең. Ягъни татар блогерлар кешедән ким түгел. Алар теләсән телдә дә яши ала, һәм мин андый татар ирекле журналистларын социаль челтәрдә тел шартлаткан кызлар, җегетләр бар бит, усал бит, зәһәр бит. Аларны блогерда әйтеп булмый, ләкин зәһәр бит, усаллар бит. Ләкин алар иҗтимагый сәяси теманы күтәрә алмыйлар, кешене генә чыгып китә алалар. Беренче сорау, фактигез беренче сорау шундырак иде. Журналистиканы кысрыклаячакмы блогерлык? Ягъни конкуренция бармы журналистика белән блогерлык арасында?
Конкуренция biraz бар, ләкин ул сүлпән. Минемчә, безнең татар җәмәгатьчелеге, татар журналистлары әле үзләренең потенциалына ышанып бетми. Безнең халыкта мәгълүмат базасы да фикердә җитәрлек. Аның киләчәге бар. Мин бары тик блогер белән журналистларның шиге юклыгын гына әйтәләм. Һәркем, потенциал һәр шәхес үзенең гәҗите журналын булдыра, сайтын булдыргач, шуңа күрә мин татарлар акмак, куркак, бернәрсә барып чыкмый, ә башка милләтләр шәп дип әйткән сүзгә каршы киләм. Һәм хәзер телсез, сүзсез беренче сигнал системасы буенча гына эшли торган ресурслар бар, күз белән генә очизание ни буенча. Мин шуны бик яратам. Татар рухлы видеоны куегыз, һәм аның мәгънәсе ачылсын. Һәм әгәр дә көчле информация булса, көчле реплика булса, аны башка милләтләр дә карый. Минемчә, бездә ни өчендер менә шушы блогерсызлык яки мәгълүматсызлык һәм шушындый куркаклык күлен без шырпы сызып, яндырып җибәрә алмыйбыз. Безнең татар халкы җитәкчеләрне хөрмәт итә, өлкәннәрне хөрмәт итә, законны хөрмәт итә. Безнең татар кешеләренең перспективасы зур, чөнки бу мөхиттә барыбер законны саклау. Безнең татар кешесе саклаячак. Әгәр дә артык сәясәткә кирип киткән икән, без беләбез Чаллыдагы Украинага киткән диләр. Ул бөтенләй башка мәсьәлә. Бу чиста сәясәт. Шуннан да анда аларның үз сорауга җавап бирсәгез, Ремзи Салихов, сез сораудан киттегез, икенче сорауга. Идел журналы турында сорадың син кабатлар. Юк, Идел журналы турында. Идел турында сорау булдымы? Юк, яшьләргә Идел журналына яшьләргә минемчә тимәләрне искындырып, әзрәк иркенрәк сулыш алырга кирәк. 1989 елда Иделне башлаганда ачып карагыз сез. 89-да без нәрсә яза идек. Һәм хәзер сез нәрсә язасыз. Үзегез шуннан аңларсыз. Ягъни, менә бу самоцензура һәм җитәкче, мин үзем советник чагында әйтәйдем, теләсәң дә редактор җитәкче белән бәхәсләшеп, үзенең кирәкле басылып мәкаләсе турында талашып бастырырга тиеш. Һәм тагы бер соңгы үзем чыгарган афоризмны әйтәм, һәр мөхәррир иртәгә үзенең эшеннән китәргә әзер булырга тиеш. Бар шул мөхәррир генә яхшы мөхәррир була һәм яхшы матбага эшләтә ала. Икенче сорауыгызны кемгә биргән идегез? Динар, Ринат һәм Илназга бирмәкче идем. Акча эшләп буламы блогерлык белән? Яки сез минуска китәсезме? Кызлар, Ярайласа мин башлап җибәрәм. Гомумән проект популярлашып килгәч, мин беренчел вакытта куйган идем шундый прайс. Чөнки шуннан да реклама сораучылар бик күп яза иде ул вакытта. Гомумән төрле эшмәкәрләр, төрле бизнес хуҗалары язалар иде, нидер кафелар, шундый төрле проектларның авторлары. Аларга мин иң элек инде түләүле реклама шартларында без хезмәттәшлек иттек, шуннан да түләүле реклама чыгардым. Тик аның белән җитди рәвештә инде әлбәттә акча эшләп булмый, чөнки ул мәсәлән анда бер атнага бер әйтик 150 сум. Кайчакта сирәгрәк тә булгалый. Шуннан соң инде күбрәк заявкалар килә башлады, индидер милли проект авторларыннан, чөнки проект милли җанлы яшьләр арасында бик популярлашты. Төрле дизайнерлар, татар милли стилендә иҗат итүче кешеләрдән заявкалар килә башлагач рекламага, мин инде аларга бушлай ясый башладым. Чөнки беренчедән күпчелеге минем танышларым, дусларым, икенчедән бу милләткә хезмәт итү булып чыга бит инде. Мин шулай ук милли үзаңны уятыр өчен, милли үзенчәлекләрне популярлаштыру өчен инде бушлай реклама куярга булдым. Шуңа күрә хәзерге вакытта мин күпчелек рекламаны дип әйтергә мөмкин бушлай бастырам һәм моның белән акча эшләргә җыенмыйм. Шундый җавап. Ринат, сез акча эшлисезме? акча эшлисезме? Фуйтегез. Беренчедән инде блогны башлаганда минем дә төп максат юк иде, акча эшләргә дип. Кызым белән йөри башлагач реклама куя башладым. Чөнки кешеләр кысылды, ипотека түләргә кирәк. Шуңа да карамастан реклама булса, ул әзрәк блогка кагылышлы, теге авыр түгел, подписчиклар аны теге аңлаешлы булсын дип
куям инде, әйме. Аннан соң реклама күп акча эшләр өчен гел аның турында уйларга кирәк. Эзләргә кирәк. Мин мәсәлән эзләмим, я үзләре язалар. Мин инде теге менә бүтән кешегә язып, сезгә реклама кирәк түгелме дип, ул бик зур эш. Шуңа күрә хәзерге вакытта реклама эшләнә, мин аны туры итеп язам, мин туйга акча җыям. Шуңа күрә куябыз, акча эшлибез. Акча эшлибез дип төп эшем дә бар. Монсы инде на повседневные нужды акча килә инде. Менә шу. Бер 10 мең, 12 мең, 13 мең килә. Айна. Көненә түгел инде. Ну, ул Саша булыр. Илнас, сезнең ничек сезнең Безнең инде бу блогта акча эшләү дигәндә инде теге зур, мәсәлән, шулай ук Россия блогерлар белән чагыштырганда безнең инде ничек дип әйтим, шушының кадәр генә шәнти вараклар шикелле каналларның инде шулай ук максат минем өчен, мәсәлән, шахсан минем өчен инде акча эшләү дигән максат тормый. Менә бу блог белән инде ни өчен дигәндә, чөнки бик күп язучылар бар, мәсәлән, минем тематикага туры килми торган теге, мәсәлән, без шундый реклама заявкалары була икән, мин инде аларга теге тискәре җавап кайтарам. Әгәр дә минем, мәсәлән, теге беренче урында инде бар тик акча эшләү генә, бу проект белән акча эшләү генә ни торса, ул вакытта инде мин әлбәттә теге нәрсә язалар, бөтен әйберне реклама куеп шулай итеп утырыр идем инде. Ә бүгенге көндә минем, Аллага шөкер, хезмәт хакы белән эшли торган эшем бар. Инде бу блогтан шул әллә нигә бер реклама куеп алам дигән, шул көндәлеккә тотырга, шундый вакытка тотырга дигән акчалар гына эшләнә инде. Булай акча эшләп булмый дип әйтеп булмый. Минуста утырмыйбыз инде теге, менә барыбер әзмәз акча килеп тора. Шунда Аллага шөкер. Әйтергә онытканым, әле акча дип бартер да бар. Шуңа күрә бартер белән тоже яратып эшлибез. Менә. Ничә меңнән соң акча эшли башларга була ВКонтакте, Инстаграмда? Әйтимме? Монда инде ничә меңнән соң дип 1000 кешедән дәгән акча эшләргә була. Әгәр дә теге бик теләк булса, мәсәлән, минем Telegram каналлар бар, шулай анда 1000 кеше берсендә 1000 ярымнан артык ялгышмаса, менә аларның икесендә язалар, менә экранга анда да реклама куям. Бар, менә 1000 кеше реклама сораучылар бар. Ул инде, мәсәлән, бүтән кешеләрне дә карыйсың шул ук, менә Instagramда кирип карыйсың кешегә. Аның булырга мөмкин анда 1000 ярым язылышчысы, карап барышчысы. Ул инде шулай ук реклама куя. Ну, бәлки менә шул бартер нәтиҗәсендә куядыр инде, бәлки дусларына ярдәм йөзе күрсәтергә дип куядыр инде. Бу сон төрлечә булырга мөмкин. Просто шунысы инде язылышларның саныннан акчаның рекламаның бәясе инде. Шуннан гына тора. Ашады Сөембикә журнал. İtibariteki siyasi zakaz algan kişiler bir kişinin kanaatlendire getirip de en yukarı akça alar. Misallar kitire alam men özüme kilseniz. En faydalı reklama akçası siyasi zakazların ödediler. Sizge bir sıra vereyim hele. Siz mene tüp işiniz var bitinde blogger gana tugul bit tüp işiniz. Siz buna koşan vakit jitkizesiz. Nişe gerek? Sizin ele işiniz poзволять itemi kitip barırganda to'xta men tushirib alayım eli bir narsa deb. Mening gil mene şul bir qiziqsindira. Mene xotin qizning bulayda uning vaqti yetib bitmay bitindi. Menimda qiz kishida o'tirayli. Qo'ydan siz menga vaqt topasiz. Ринат, қойдан вақыт табасыз? Қойдан вақыт табам. Мені іліктен қарап барған кіші сезе, ілігірек мен күні 3-4 пост қоядырым, қызым болмағанда, өзім генә болғандайым, вақытны қойын табасың. Мен машинам жоқ. Автобуса барасың 1 сағат 89 білен барам, мен 1 сағат әйленіп қойтау, мұнда өзекке қадыр шунда бірінсе қоям, обед вақытында бірінсе қоям, йоқлар алдын бірінсе қоям, қойып шақтан ойырым ярты сағатке 1 сағатке алдан тұрам, бірінсе қойыр үшін әйме. Шуңа күрә теләгәңдә вакыт табасың, бүтән кеше вакыт таба ала теләгәндә, әйме. Аннан соң бер мисал китерәм. Әлмәткә 3нче ел, 2нче ел барган идем. Бер көн эчендә инде барып кайттым, күп төшердем. Шуны 3 көн, 4 көн куеп тордым. Мине кеше уйладым, янда 4 көн тордым дип уйлаган. Мен әйтәм, ничә 4 көн торыйм инде. Просто материалны җыйдым да инде, монтаж ясап куйдым. Шуңа күрә Кайбер чакта менә 1 көн йөреп, 1 атналык 5 көнлек материал җыя аласың. Шуңа күрә үзеңнән тора инде. Менә хәзер инде кызым белән дә йөри башлагач, әзрәк теге туйлар турында уйлагач, көненә берне генә куям. Аннан соң әле менә шул безнең һаман кыш китмәгәч, матур төшерәсе килә име хәзер пешрак. Шуңа күрә урамнан да бик төшереп булмый. Хәзерге вакытта көненә менә берне генә куям. Берне, икене ул сизелә инде. Теге вакыт булма вакытлар сизелә.
Шуңа күрә менә шулай табасың. Илназ да Режим транспортта- кирәк. Илназ да транспортта йөри дип беләм, шулаймы? Минем инде, мәсәлән, үземнең машинам да бар инде, тегенне мин менә шул сообщениеларга җавап бирү өчен, постлар әзерләү өчен, комментарийларга җавап бирү өчен, анда язылышлар белән аралашу өчен дип инде шулай ук менә автобуста эшкә барам, эшкә кайтам, шулай ук теге бер сәгатьләп минем менә вакытым шунда үтә инде. Булай эштә утырганда инде мин кызганычка каршы бик кирип булмый интернетка. Мин эш белән бәйле үземнең эш бу блогерлыктан ничектер читтәрәк тора дип әйтәм мин, шул сәбәпле инде махсус менә эшкә мин йөрим автобуста, вакытым булсын өчен. Шулай ук кичләрендә инде мәсәлән кайбер көнне бер кая да бармыйча өйдә яткандар инде теге уйлап утырасың, нәрсә куярга, нәрсә җавап бирергә. Шуннан чыгарасың инде вакыт барыбер. Әз булса да Аллага шөкер, вакыт табырга була. Безнең гаилә юк әле, шуңа күрә безгә җиңелрәк. Динарга ул яктан катлаулара. Минем бу яктан киресенчә җиңелрәк дип әйтергә мөмкин, чөнки миндә күбрәк текст форматындагы контент. Шуңа күрә инде аны кайсы урыннан булса да язып утырырга мөмкин, аның өчен видео төшерергә кирәк түгел. Мин тырышам инде кичке вакытта 1-2 сәгать вакыт табып инде икенче көнгә планлаштырып куярга постларны, алар инде үзләре чыга бара. Махсус теге планер көйләп куеп. Шуңа күрә инде вакыт табыла. Әгәр дә инде кич белән өлгереп булмаса, иртәнге якта, эш вакытында да инде мин тырышам ничектер аларны үземә вакыт табырга, чөнки минем үз эшем маркетинг белән бәйле, шулай креатив өлкә белән. Шуңа күрә минем җитәкчеләрем моңа каршы килми, чөнки бу теләсә кайсы ничектер әйтергә Мондый эшчәнлек минем креативлыкны үстерергә ярдәм итә. Шуңа күрә җитәкчелек тә каршы килми. Рәхмәт, кемнән? Ремзилабига да бер соравым бар иде. Ремзилаби, менә сәясәткә язу әлбәттә ул бик кыен, авыр әйме. Хәзер бит аның законнары да шундай. Любой сүзне, любой нигә бурып кертеп була. Кешенең шәхесен кимсетү дип тә, я милләтара низаг чыгару дип тә, әзрәк теге шәнишкеләрәк дип язам дисәң. Менә сез матур язасыз, әйбәт язасыз, мин дә карап барам сезне. Сезгә сез әйтәсез, менә бер судта нидә булмады. Бәлки сезнең бу исемегез, дәрәҗәгез, улпатлыгыгыз сезгә ярдәм итәдер. Менә ниндидер шәнишкеләрәк сүзләр әйтергә. Менә яшьләрнең андай улпатлыгы юк бит әле. Һәм ничектер чынлап та куркыта хәзер шундый законнар, аларны ничек тә бурып кертеп була теге. Ниләрне, язмаларны любой закон буенча тикшергәндә нәрсәдер табарга була, куркыныч бит. Дәрәҗә якында узак еллар буе эшләгәч кешеләр сине белгәч, киресенчә бәйләргә теләүчеләр, күрелмәүчеләр, якында көнләшүчеләр күбрәк була, билгесезрәк башлаучыга тагы да рәхәтрәк, минемчә башланган кешегә кискен заголовок кына куярга кирәк. Монда бөтен нәрсәдә заголовок баш исем куйсаң, яки беренче җөмлә булса, шул була аның. Шушы безнең менә дигән егетләр, менә дигән текстларны заголовок, аны татар информационный вакытта үзенең прогрессын шушы баш исемләр аркасында эшли. Һәм мин моны шушыны әйтергә теләгән идем, шуңа килдем дә инде. Грамота кирәк. Бер нәрсәсе дә юк. Менә белгәннең язган әйбереңне белеп, һәм законнарны белеп. Менә шушы булса ялган була, менә шушы булгачтын педагогиканың законына каршы килә, монсын туры килсә заводның эшчәнлегенә туры килә, тормышны белгәчтен бер нәрсәсе дә юк. Ягъни менә безнең яна торган, эләгә торган кеше яки куркып торган кеше ул үзенең бары тик наданлыгы аркасында гына теләгән әйберен авызын өрә белмәгән эт авызын теге өенә кунак китерә ди. Рәтләп әйтергә белми, үзенең мискин генә темасын шундый тупас мыскыл итеп бирә дә, аннан соң аңа эләгә аны шуга башлыйлар. Әгәр дә аны белә торып, шулай менә мине тәнкыйтьләр икән, ул бары тик аңа цитата бит, ул бит рекламачыларга кирәк. Хурласыннар, Тукайның, Сүнчәләйнең сигымырлы шигырен исегә төшегез, ул Сүнчәләйнеке, Сәгыйть Сүнчәләйнеке, халыкның дөньясын менә шушы әйбернән. Тик жаның хурланмасын, шул сүккәннән соң, теләсәң инде реклама, Никарагуадан башкасы, ул реклама, теләсәң инде тәнкыйть. Менә мин үземнең комментарийлар карыйм, бер яртысы инде ул, ничек чыдыйсың ди.
бегейбет язсыннар, Қаршыда язсыннар, бір тілігіне язмасылар, шолғына. Шоң көре даруы шол, қанунларыны білу, подзаконны инструкцияларыны білу, һәм сен шушы теманы язасың екен, демек шушы теманың тармағының ішіндегі хәлләрні білгештен, сені бит судқа шақыра алмайлар, келсін де реал опровержение бола алмай. Шоң көре бір нендей проблема жоқ. Бар тек білім. Рахмат. Тағын сұрауларыңыз бар ма? Менә ул темаға сұрау болған еді, мұнда Римзил сіз әйткәндегіз, мұндағы соннарны сіз дұрыс болуына шик уяттығыз, шик тудырдығыз, соннарның реал болуына, мәселен, Илназның бетін 174.320. Жоқ, бұл егітлерінің соннары бик әз, олар артырған түгіл. Мен бит соннар білем миллионлар шап. Бұл реал соннар. Бұлға мүмкін? Бұл реал сонар бұлға мүмкін? Жоқ, менә үзлерінен ішті. Мен башқа популяр блогерлары білем, миллионлар шап білем. Шунан соң тағы бір, олар фальшивый подписчик. Бір тапқыр подписчикаға кірген де ол оқымаян. Мен өзім нешеге ғана кірмеген. Мен өзім 300 группада тұрам. Мен оның 20-сіне кірем мекен, yok мекен. Олар менің сан білен реклама ақшасы ашылайлар. Чөнки рекламодательге ол шушы санларны көрсәтә дә ул ала. Газетлар, журналларда. Шул турыда айтам мен. Һәм икенче күп санлы мына бу рейтингтан тагы мына бу хохмадан алган рейтинг бит ул. Менә бу ял итә торган рейтинг. Менә контент белән ал, фикрин белән ал, проблема белән ал син шушыны, за или противны. Дөресен әйткәндә менә бу лайклар или антилайклар минем өчен бер 10 дана җитә. Калганын кабатлау һәм сагыз шенәү. Шуннан да әгәр дә инде бер мәкаләгә 5 төрле капма каршы фикер әйтелсәме, әйбәт, калган аның паразитларына бит. Паразит салган орлыклар, һич исем китми. Ягъни мин тагы кабатлай, давай өйрәник без моны. Мин гомумән әйдә Рәмис, блогерларның бер мәйданчылыгы булсын, яки интернетта һәм тормышта да шәй ишеп тә. Шуннан да безгә ешак аралашырга кирәктер. Менә шул вакытта әйдә без шуннан да тикшерик. Кем ул атаклы блогер, атаклы мәгълүмат чараларының супер рейтинглары арасында артында нәрсә тора? Нәрсә тора? Менә шунда бербез мин сезгә әйтәлмим, кайсы редакция, кайсы шәхес үзенең дуты саннары белән акча эшли яки шундый шөкине дивайт дигәнен. Чынлыкта аның контенты да юк, аудиториясы да юк, чөнки аның тәэсире юк. Әйбер үлчәлә тәэсир белән була шундый, менә мин яздым ди, шул мина иң көчле 10 кеше укып өзінің қарарын, законны үзгәртсәме, шул җитә. Без беләбез Көнбатышта инде газетлар бар, алар аз тиражлы. Мәскәүдә дә бар, алар. Ләкин шунда чыктымы, ул бетте дигән сүз. Рахмат, менә Ринат, 69600 кешенең ничәсе йоклап ята дип әйтик, ничәсе алар реаль йоклап яталар да, чөнки бит күп кеше милләт өчен әзәлесез, тагы күбрәк кирәк. Чөнки күп кеше теге парольләрен онытайм, безнең бит зур подписчиклар бар. Алар үзләре язалар. Менә инде берсеннән югалган идем, менә мысыннан кирдем дип. Хәзерге вакытта статистика бар, шуңа күрә монда инде ачык күрсәтеп була. Бөтенсе ялган түгел, бөтенсе кирип менә карыйлар. Мәсәлән, менә аны күреп була инде. Мәсәлән, кичә рәсемне куйдым мин, статистикага басасың, просмотр статистику 27133 кеше караган охват дигән саннар бар. Моңа инде biz ышанабыз, техника булгач, шуңа күрә. Сез бик матур әйтәсез, бик дөрес әйтәсез, әйме? Менә үз фикеремне әйтеп китим әле. Блогерлар турында менә бит әле алар теге без әле үзебез дә яшел. Без яшел. Без менә безне менә шулай җыеп зурлыйлар. Без шуңа күрә үзебезнең ответственностьны беләбез. Менә без үсәбез шундый конференциялардан соң уйланабыз, чынлап та безгә менә ул темага күтәрергә кирәк микән дип. Шуңа күрә мондый чаралар кирәк. Без уйланабыз, без бәлки тиздән мин дә шундый темалар күтәремен. Шуңа күрә шундый чаралар кирәк, без әле өйрәнәбез. Без әле өйрәнәбез. Шуңа күрә без менә без монда. Илнас 15 яшьләрдән сорыйм, 17 яшьлек. Кайсы татар газетен, интернет сайтын, журналын беләсең? Һәм үзебезнең яшьләрне тәбрисне беләсеңме? Безнең акыл фабрикаларын беләсеңме? Гадәттә 99.9% әйтә ишеткәнем дә юк диләр. Демәк, безнең массовость әле үтеп керү чамалы. Бер айрым даирәсенә генә бер үк кешеләр бит инде. Бүтән комментарийлар, бүтән лайклар, бер үк кешеләр, берничә дистә кеше, бәлки 1-200дер. Халык диңгезе әле бүтәнәй башка җирдә чайкала.
Сез алардан сұрағансыз, алар татар малайны беләләрме, юкмы дип. Илнас, ВКонтактега карасак, менә бу 174 мең укучының ничәсе реаль укучы, ничәсе инде шулай Ремзил абый? Ничәсе реаль укучы дигәндә, мәсәлән, инде аны төгәлгенә әйтеп булмый. Менә көндәлек мин мәсәлән постлар куеп барам бит инде. Күп постлар чыга минем анда, мәсәлән, 20дән артык пост чыга минем анда бер көнгә. Инде менә урталыкны алсаң, анда бер постка 10 меңләп карау җыела инде. Әгәр дә инде мәсәлән мин анда бит әле ВКонтактеда тагын шундый әйбер бар, теге закрепить дигән әйбер бар. Өскә йөкләп куясың, ул анда мәсәлән бер атна тора, бер атна эчендә мәсәлән минем анда бер язма минем хәзерге вакытта тора, анда уже 55 мең карау җыелды. Менә шул язмага бер атна эчендә. Ә болай мәсәлән лентада инде күп теге гел чыгып тора, шул сәбәпле инде күп кеше теге күреп бетерми дип әйтергә була инде. Минем аңлавымча ВКонтактеда күбрәк кеше, азрак кеше булып чыга, мәсәлән, Аз. Мәсәлән, анда минем 176 мең кеше, һәм инде мәсәлән средний итеп алсак, кеше карап бара уртачасы инде мәсәлән 10 мең дип алгаймы, кызык өчен генә. Ну, көндөлекне карап барсаң инде. Мәсәлән, Инстаграмда 106 мең кеше, һәм инде анда бер пост 60 меңләп менә шулай карап баралар. Күрсәтүләр. Аңлашылды. Уртачасы. Бу яктан Динара сезгә, сезнең һәрберсе реаль кешедер Telegram каналдагы. Минем Телеграмда да, ВКонтактеда да һәрберсе реаль кеше, мин беркемне дә ниндидер ясалма юллар белән җыймадым. Барысы да реаль кешеләр, чөнки барысын да тикшерергә мөмкин. Гомумән ВКонтактега килгәндә ничек тикшерергә кешеләрнең реальме юкмы икәнлеген карыйсың инде, менә репостлар санын, комментарийлар санын, ничә кеше гомумән яңа постны күреп алганын күрәсең. Һәм шушы күрсәткечләр буенча инде белергә мөмкин реаль кешеләрме, кайдандыр җыйган ботлар, ниндидер накручивать иткән аудитория икәнлеген инде белергә була. Минем төркемнәргә килгәндә инде әйткәнемчә, барысы да реаль кешеләр. Рәхмәт. Сорауларыгыз булмаса, мин бер генә Сер түгел, Рәмис. Андый гөнаһлар бар ие, белгерәк инде хәзер иренәм. Кай вакытта бик мөһим темага чыгыш ясыйсың, әз генә сүлпән генә бәхәсләр, шунда мин кайчагында үзем бер троллер булып бик усал әйбер язам, әзрәктәгәч аңа каршы бик усал язам. Шуннан соң кабынып китә, икенче генә карасаң 200 үткилек килгән. Бу эшне Идел журналын башлаганда мин сынап караган идем. Зөлфия дигән шәра кызлы мунчан чыккан кызлы Зариповның картинасын куйдым. Тышкы ягында ни булган, Шамил булган. Муллалар бик күтәрелделәр. Безгә бик ката бәйләнделәр. Гөлшәйдан Ашева шунда әйтте, татар хатыннары чишенмәгән дигәч Батулла кычкырды. Партсобраниядә авыл 7 миллион татар куян туган дип. Менә шул эшне мин нәрсә эшләдем? Мин бит инде яшь редактор, Идел журналы яңа чыга. Шалтыраттым Татарстан эшләре, мәйтәм җегетләр, бездә шундый бер бәла бар. Безне тоттылар, менә шундый шәра кыз чыккан. Еще Исмагыйль куйган берничә фотовыставкадан икенче рәсем. Манчыгыз әле. Манчыдылар. Беренче елда 60 мең тираж эшләдем. Ягъни үзем заказывать иттем, Идел журналында безобразие дип. Һәм Идел журналын яшерә башладылар, почта яшигенә урлыйлар. Анда бар икән дип. Шуннан соң аларны нидән трактористлар кабинасында һәм кызыл пычмакларда, конский дворларда укыйлар икән дип ишеттем. Шуңа күрә без икенче елга 130 мең тираж эшләдек. Ягъни курыкмагыз, андый провокациялар үзегезгә карата да була ала. Мин үземә каршы троллинг усал язганым бар. Хәзер язмыйм, чөнки чыннары бар. Менә мин нәкъ шул турыда сорамакчы идем. Сез әйттегез, мондагы кешеләргә дә барысына да кызыктыр инде, ничек подписчиклар җыярга. Шуны бәлки киңәшен әйтерсез. Ремзил абый әйтте үз сүзен. Бер хәзер минем тәҗрибә, хәзер инде мин ментор булып утыра алмыйм. Мин хәзер язасым да килмәй, язмыйм да дөресен әйткән. Чөнки миңа күңелсез. Бер блог яздым, бездә экспертный сообщество юк дип. Яздым бер атнайлык яздым да бер кайда бирергә таба алмадым. Бик зур җитәкчегә бер экземпляр белән электрон почта белән җибәрдем. Һәр көтәм инде. Чөнки мин теләгән әйбер бәлки улар укыгач кына бер, ягъни теге мәйданчык аудиторияны табып булмый. Менә сез бу сезнең эшегез. Мин өйрәтәм икән, мин үз заманыма, үз даирәм өчен әйтәм. Сез үзегез эзләгез, ләкин йоклап ятмагыз. Үзегез. Ләкин менә бер теманы заголовкны куйганда бәхәсле бер төрле генә җавап бирми торган
сомнительный фикр әйтсәгез, ахырда мына шулай бәт була. Әйтмәгез, мин теге яклы, мин бу яклы дип. Шик җибәрегез. Ике яктан да шикләнүчеләр күтәреләчәк. Четкий заголовок, четкий концовка булмый улалай, чөнки ничек дискуссия була инде алай. Рахмат. Менә ничек үсәргә диләр, беренчедән менә безнең белән танышырга кирәк. Чөнки менә безгә язган кеше берәр нәрсә тырышып эшләсә, без аларга бар булышабыз. Менә безнең бит Илназ белән майданчыклар бар. Шуңа күрә кызык, актуаль контент булса, без аны үзебез дә куябыз. Безнең үзебезнең аны кешегә җиткерәсе килә. Кеше стабильно эшләсә, аңа кеше кушыла. Хәзерге вакытта әйтәм бит, блогерлар бик күп тырышалар, нәрсәдер эшлиләр, тырышабыз булышырга, кемдер ташлый, кемдер башлый. Шуңа күрә хәзерге вакытта бик җиңел җыярга, безгә язалар да, без рәхәтләнеп куябыз. Шулай бит? Чынлап актуаль кызык булса, Илназ, сездән. Мен инде шулай ук әйтеп китәм, иң беренче шартта инде монда үзеңнең уникаль контентны булдырырга кирәк инде. Һәм инде кешеләр, менә мин мәсәлән үзем бер постны куйганда, ничек уйлыйм, әгәр дә мин бу постны мәсәлән лентада күрүче булсам, мин бу постны нишләтер идем? Мин үземә иң беренче шул сорауны бирәм. Мәсәлән, текстны шулай ук язганда да, мин бу постны үземнең дустыма җибәрер идемме? Мин бу постка комментарий калдырыр идемме дигән үземне менә караучы буларак башта күз алдына китерәм. Һәм инде шул менә мине кызыксындырган сорауларга җавап биргәннән соң, аннар бу лентага бу постны куяргамы, юкмы дигән фикерне уйлыйм дагы һәм постны куям. Инде бу минемчә бик яхшы способ дип әйтергә була инде. Ни өчен дигәндә, менә үзегез күрәсез, подписчиклар, язылучылар саны буенча инде зур, язылучылар саны күп. Шундыктан сезгә кирәк булса, үзегездән шундый методны үзегезгә ала аласыз. Тағы бір тәкъдимем бар, гафу итәсез инде. Мин әле Facebookка 3 рәсем куйдым, сезне һәм шулай ике яктан куйдым. Минем тәкъдим, һәр кайсыгыз блогер булып кайткач, үзегезнең конторыгызга комментарий куйгыз капма-каршы. Алай булмады, бик күңелсез булды, юнлы кешеләр килмәгән иде. Капма-каршы үзегезнең әйтегез. Халыкта күп түгел. Менә шушы безнең беренче очрашу турында үзегезнең капма-каршы фикерләрегезне куйсагыз, әз генә бәхәс кабулып китсә, бу безнең акциянең дәвамы булачак. Facebook'ta meni izlab табыгыз, минем биткә керегез, үзегезне izlab табыгыз шуны. Динара, сезгә генә сүз бирик тә, безнең вакытыбыз. Подписчик җыю турында кыска гына әйтеп китәм. Шулай ук Илназ белән килешәм. Подписчик җыю өчен кызыклы контент булдырырга кирәк. Бу беренчедән, икенчедән әлеге контентны күп кешеләрне берләштерергә тиеш. Ягъни күп кеше бу контентны күргәч, аның эчендә ничектер үзен танырга тиеш дип әйтергә мөмкин. Һәм инде минем төркемнәргә килгәндә, мин шулай ук популяр мәйданчыклардан реклама сатып алырга тырыштым, популяр татар төркемнәреннән, популяр татар блогерларыннан. Шулай ук, әгәр дә дөрес хәтерләсәм, кызык-мызыкта да репост ясадылар. Шуннан соң инде подписчиклар саны күбәеп китте дияргә мөмкин, чөнки контент кызыклы булып чыкты. Шундый җавап. Рәхмәт сезгә. Сезгә дә рәхмәт. Сан булыгыз. Бик зур рәхмәт.